Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Сәламу алейкум ва рахматуллаһ. Сәламу алейкум ва рахматуллаһ. Бәйрәм белән. Корбан чаласызмы соң? Әйе, әйе, мен шунда барам. Үзегезгә атап балаларыгызга. Әйе. Ничек соң бүген вәгазь ошадымы? Әйбәт, әйбәт. Мәчеткә йөрүчеләрнең күпләре, бу бәйрәмгә килүчеләрнең күбесе яшьләр. Менә шушы безне өметләндерә, канатландыра. Бәйрәм белән. Корбан чаласызмы? Ә? Мин әйттем инде ул турыда. Юк, ә, мин ишетмәдем, гафу. Чаласыз? Мин нинди заказ биреп килдем нигә үземә. Әүлия журналистлар. Үзегез корбан чалдырасызмы яки? Әйе, әлбәттә, Гаиләгезме? һәрбер мөмкинлеге булган һәрбер мөселманга корбан чалырга кирәк, шуңа күрә, әлбәттә, инде корбан чалабыз, елдагыча. Хәзер менә Гает бәйрәменнән соң инде корбан чалырга барырга җыенабыз. Безнең, безнең Россия Ислам институты каршында безнең мәчет бар, мин шунда йөрим инде, әлбәттә, үзебезнең студентлар белән. Ә бүген? Шуңа күрә бүген бирегә президент килде, шуңа күрә без биредә президент белән бергә менә шушы намазны бергә укыдык. Җитәкчеләр күп идеме? Менә тартыламы түрә җитәкчеләр мәчетләргә? Сезнең фикер? Җитәкчеләр хәр күп йөри. Президент намазны беләме инде хәзер теге хәрәкәтләре ниләре? Сез аны Әлбәттә, президент инде ул хәзер күптәннән намаз укый, шуңа күрә инде ул намаз тәртипләрен, әлбәттә, бөтенесен белә. Kəsənlərimiz var, problem yox. Hansı? Bu yekəni?